Жей балаларның иң күңелле ял чоры, аны файдалы итеп үткәрү икеләтә кызыклы. Соңгы елларда районыбыз балалар китапханәсе белгечләре китап укырга яратучы балалар өчен кызыклы проектлар, чаралар тәкъдим итәләр һәм аларда балалар бик теләп катнашалар. Инде каникул ахыры алар өчен матур бәйрәм белән истә калачак. Җәй буе эшләгән җәйге китапханә проекты кичә үз эшенә йомгак ясады. Актив булган укучыларын Ямле Саба яр буенда тантаналы шартларда тәбрикләде. 2020 елда старт алган җәйге китапханә үз чиратында әдәби алан интеллектуаль проектын алга куя һәм балаларга белемнәрен барлау, камилләштерү максатыннан биремнәр тәкъдим итә. Белем туплау беренче чиратта рухи яктан байлык бирә. Шуңа күрә китапханә белән дус булган балалар анда актив катнашады. Проект исә районның һәр авыл китапханәсен кулачлый. Бүген инде бәйгедә үзләрен сынаучылар саны 500-гә җиткән. Ямле җәй, китаплы җәй дигән исем астындагы зур бәйрәм менә шул укучыларны берләштерде. Алар өчен районыбызның билгеле язучылары белән мастер-класслар, иҗади остаханәләр оештырылды. Siz üskәч кем генә булсагыз да, иң беренче кешенең кирәк язу осталыгы булдырырга кирәк. Сез мәктәптә җөмлә төзергә өйрәнегез. Менә журналистика ул шуңа өйрәтә торган фән. Үзенең иҗаты белән республикабызда гына түгел, аннан читтә дә күпләрнең мәхәббәтен яулаган язучы, 14 китап авторы, 37 ел стажы булган журналист, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Татарстан журналистлар берлеге әгъзасы Гөлсинә Галимуллина бу чара балаларны тәрбияләүгә юнәлеш бирүдә милли әдәбиятны үстерү, телебезне саклау буенча бик кирәкле дип билгеләп үтте. Һәрбер һөнәрдә кирәк грамотно итеп яза белү. Китапханәче булсаң да, прокурор булсаң да, тикшерүче булсаң да, кем генә булсаң да. Шуңа күрә минем балаларга менә бу әдәби остаханәләрдә аларга язу осталыкларын тикшереп, аларга үземне сүземне җиткерәсем килә. Чөнки минем менә шундый бер вакыйга бик хәтердә калды. Республиканың генераль прокуроры булып эшләгән Кафил Әмиров безне Дәүләт Советына укуга җыйганнар иде. Ул шундай җөмлә әйтте. Мин 2 ел юридик факультетка керергә җыендым. Әмма кирә алмадым. Шушы кирә алмаган 2 елда редакциядә эшләдем. Һәм мин Аллаһка шундый рәхмәт укыйм. Менә редакциядә эшләвем белән мин дөрес итеп язарга өйрәндем диде. Шаян җиләкне әйдәгез хор белән укып карыйбыз, яме? Мин 2 елын әйтәм, сез кабатлыйсыз, яме? Җиләк пешкән урманда. Җиләк пешкән урманда. Җыям әле барамда. Җыям әле барамда. Кояш күзен ачканчы, җиләк ялып качканчы, Менә бу иҗади остаханәдә байлар сабасында яшәп иҗат итүче шагыйрә, күп кенә җырлар авторы, Татарстан Республикасы Язучылар берлеге әгъзасы Илмира Гыймаева балалар күңелендә шигырьгә мәхәббәт уяту серләрен ачты. Иҗатка тәүге юнәлеш күрсәтте һәм балалар өчен әле быел гына нәшер ителгән китабы белән таныштырды. Мин башта балаларга шигырь язуның серләренә өйрәттем. Габдулла Тукайның туган тел шигырен мисал итеп китердем, Шәүкәт Галиевның шигырьләрен мисал итеп китердем. Кайсы юлларын ничек туры килергә икәнен аңлаттым. Һәм инде менә үземнең яңа гына чыккан шушы Шаян җиләк китабымнан, шигырьләремнән шигырьнең 4 еллык шигырьнең сүзләрен бута бирдем дә, алар аннан шундый матур итеп үзләре шигырь яза алдылар. Бик кызыксындылар, бик яратып, сорауларын бирделәр. Аннан соң менә укучыларның яңадан бер яраткан шигырьләре, мин инде очрашуларга барганда да үтим әлеге шигырьне, алар минем белән хор белән шигырь укыйлар. Мин шигырьнең мәсәлән 2 юлын укыйм, алар аны хор белән кабатлый. Менә мондый Булай эшләү инде укучыларның күңеленә барып җитәргә шигырь белән тагын да зур ярдәм итә. Менә шуннан да балаларда иҗадилык сизеләме? Иҗадилык сизелә. Менә берничә малай, мин аларны сорап калмадым. Берничә укучы шул арада тотып алып, мин инде сүземә әйтеп бетергәнче шигырь итеп язып куйдылар. Шагыйрьлектә үзләрен сынап караучы укучылар белән дә таныштык. Яратам мин кояшны, аның җылы нурларын, таратам мин шул җылының сезгә якын дусларым. Мин яратам Фәнисә Руллина, Габдулла Тукайны, Муса Җәлилне. Үзеңнең менә беренче тапкыр гына язып каравың шигырьне, әллә инде язып караганың бар идеме?
Birinci topkar. Birinci тапкыр. Һәм сиңа ошады, шулаймы? Әйе. Тагын бер мастер-класс бу бәйрәмдә китап кыстыргыч ясау буенча булды. Анда балалар төрле бизәкләр ярдәмендә һәм билгеле шәхесләрнең канатлы гыйбарәләрен ябыштырып үзләренә истәлекле бүләк ясадылар. Бәйрәмгә ям өстә балалар яратып укый торган Сабантуй һәм Салават күпере журналлары хезмәткәрләре үзләренең иҗат җимешләрен тәкъдим итте. Ә иң күңеллесе Салаватиклар чыгышы булды. Бәйрәм тантаналы шартларда ачылып, сәхнә түреннән балаларга җитәкчеләрнең, язучы апаларының да җылы сүзләре яңгырады. Менә бүген шушы майданда күпме гыйлемле, укымышлы, укырга теләге булган балалар җыелган. Зур рәхмәт сезгә укыганыгыз өчен. Укыгыз, өйрәнегез, менә бу укуларыгыз сезгә гомер буе Алла бирсә кирәк булыр. Bu zor җәйге фестиваль. Менә бүгенге көндә без милли әдәбиятны үстерү, телебезне саклау өчен менә шушындый чаралар ашагына ирешеп була. Шуңа күрә безнең Саба районы мәдәният җитәкчесе Рөстәм Фиделишкә һәм китапханә директоры Ләйсән Рәкиповнага алга таба да менә шушындый зур потенциалда эшләүләрендә аларга зур уңышлар телим. Татарча җырлыйк, татарча биек, татарча сөйлик, татарча көлик, татарча оралашык. Яшәсен безнең туган телебез, яшәсен татар теле, яшәсен татар китабы. Абый апаларыннан хәер фатиха алган, җәйге китапханә проектында актив катнашкан китап укучы балалар бер-бер артлы сәхнәгә күтәрелде. Истәлекле фотога төште, рәхмәт хаты һәм бүләк алды. Безнең инде җәй дәвамында китапханәбезнең ишекләре ачылып, һәрвакыт ачык торды балалар өчен дип әйтәсем килә. Чөнки биредә балалар өчен төрле проектлар эшләде. Алардан тыш, бияның инде менә берсе җәйге китапханә, шушы проектта безнең балалар бик актив катнаштылар. Әлеге проектны Саба үзәкләштерелгән китапханәсе ВКонтакте шелтәрендә оештырып җибәрде. Анда инде алар үзләренең биремнәрен бирәләр һәм безнең балалар шушы дәфтәрләрдә әлеге биремнәрне үтәп баралар. Аннан тыш инде безнең шулай ук төрле мәдәни чаралар, әдәби чаралар, аннан балалар Сабантуйлары бик матур үтте. Китапханәбездә генә түгел, китапханәдән тыш табигатьтә дә төрле чаралар үткәрәбез. Һәм балалар инде шушы чараларга бик теләп һәм шатланып йөриләр. Әлеге бәйрәмдә республика проекты булган укучының мәдәни көндәлеге дигән бәйгедә катнашып җиңүчеләрне дә тәбрикләделәр. Иләбәр авылында яшәүче Сабитовлар гаиләсенең кызлары Алия белән Зилия дә үз яшьләрендә беренче, икенче урыннарны яулаганнар. Алар диплом алдылар һәм китап укырга яратулары белән дә уртаклаштылар. Нинди китаплар укыдың бу җәйдә? Кемнәрне күбрәк укырга яратасың? Мин Гөлсинә Галимуллинаның китапларын. Каты зәңгәр, Барысын да мәллә? каты Юк, зәңгәр икәүне. шартыткан балалардан соң Икенчесе Шәмә укый хәдистә башладым. шартыткан балалар булса да шуның белән бетә безнең. Журналлар ала ул нимә? Журналлардагы бөтен биремнәрне эшләргә ярата. Без гаиләбез белән Иләбәр китапханәсенә йөрергә бик яратабыз. Әбиебез дә йөри, бергәләп йөрибез. Анда китапларны белән танышып, укып барырга яратабыз. Телебезне, мәдәниятебезне, әдәбиятебезне саклау һәм үстерүгә китапханәчеләрнең керткән өлешләре бәяләп бетергесез. Алар балаларның үз аңын үстерү, милләтебезне саклауда юл ярып баручылар. Сәхнә түренә үзләрен дә чакырып, рәхмәт хатлары тапшырдылар. Һәм чын мәгънәсендә алар бу олы сүзгә лаеклы. Мәгърифәтле бала ил таянышы. Балалар шушы туры юлдан белемле һәм тәрбияле булып барсыннар иде. Ә күңелле балачак бәйрәме исә Казан шәһәреннән килгән җырлы биюле төркем Салаватикларның чыгышлары белән дәвам итте. Елмай, көне башлар шулай. Елмай үз сүзеңә, әйтәсе сүзеңә.